Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу атнада гомер бәйрәмнәрен каршылаучы һәр көнне дә ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлектә, гаилә бәхетендә яшәргә насыйп булсын сезгә. Ә хәзер безгә килгән хат белән танышабыз. Тимышык авылыннан Миннехановлар гаиләсе язып юллаган аны безгә. Сезнең тапшырулар аша әтиебезне 60 яшьлек юбилее белән тәбриклисебез килә. Безнең әтиебез Миннеханов Тәвкил 1962 елның 19 сентябрендә Тимышык авылында бабаебыз Гыйлемхан, әбиебез Гөлбикә гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Тимышык 8 еллык мәктәбен тәмамлаганнан соң машинист-тракторист белгечлеге буенча һөнәри белем ала. Армия сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң Саба һөнәри белем бирү училищесында озак еллар мастер булып хезмәт куя. Ул белем биргән укучылар хәзер дә әтиебезне хөрмәтләп, хәлләрен белешеп торалар. Хәзерге көндә әтиебез Мишән күмәк хуҗалыгының Тимышык филиалында тракторчы булып эшли. 1987 елда алар әниебез Миңсылу белән тормыш корып, төп нигезнең җылылыгын саклап гомер итәләр. Барлык кайткан туган-тумачалар өчен аларның ишекләре һәр вакыт ачык, йөзләре гел якты. Бүген без ихлас күңелдән кадерле әтиебезне юбилее белән тәбрик итәбез. Гомер буена җитәрлек сәламәтлек, бәрәкәтле озын гомер, җан тынычлыгы, күңел кирлеге телибез. Көчле рухлы, кешелекле, тырыш, гаиләң, туганнарың өчен җаныңны да ярып бирергә әзер булган кеше бит син безнең әтиебез. Ярдәм сорап килгән һәр кешегә булышырга ашыгасың. Син тормышта безнең өчен һәр чак үрнәк, гаиләбез өчен ныклы терәк. Киләчәктә дә әниебез белән тигезлектә, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Сезнең исәнлеккә сөенеп, акыллы киңәшләрегезне ишетеп, бәхетле көннәр кичереп яшәргә насыйп булса иде безгә дә. Юбилеең котлы булсын, әти. Бездән сиңа изге теләк. Бүген дә безгә кирәк әле, син бүген дә безгә нык терәк. 60 яшь әллә ни күп түгел, язсын әле 100гә җитәргә. Саулык, сәламәтлек, шатлык белән бергә тигез гомер итәргә. Иң изге теләкләр белән әниебез Миңсылу, улларың Ленар, Илназ, киленнәрең Айгөл, Лиана, оныкларың Әмир, Ансель, Айзилә, Милана, Мелисса. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарыбыз да кушыла. Юбилярыбызны котлап, ихлас матур теләкләрне без дә җиткерәбез. Бүгенгедәй гаиләгездә кадерле һәм кирәкле булып, якыннарыгыз янәшәсендә гел дә бәхетле булып яшәсәгез иде. Озын гомерләр үзегезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти,
Язмышыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын, әле бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге 23 сентябрь чыгарылышын тәмамлыйбыз. Без һәрберегездән дә менә шундый якыннар исеменә җылы котлау хатларын кабул итәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.